Ешел Үзен районы Исаково ауылындағы этнографик музей территориясында орнашқан Татар ауылындағы мәчеткә тантаналы рәвештә ой қойылды. Шарадан Эльвира Жамалетдинова язмасы. Россияда кодексыз төзелгән бердән-бер Аллах йорты ул. Татарстанга кергәндә бу беренче мәчет инде Мәскәү ягыннан килгән кунакларны каршы отырган мәчет беренчедән шул. Икенчедән бу мәчетне без бер кодексыз төзедек. Ул белдергәнчә, музейда көнкүреш әйберләренең күбесе өчен току станогы, гармон тальяннар, төрле эш кораллары, шул исәптән борынгы субай сугу җыелмасы. Казаннан килгән мәртәбәле кунаклар да музейның киләчәген өметләрен белдерде. Менә бу ачык һавадагы музей комплексы ул аерым бер игътибарга лаек. Төрле мөнәсәбәтләр булырга мөмкин. Беренчедән һичшиксез без үткәнне ничек бар шундый бер аның нөсхәсен без сакларга тиештер дип уйлыйм мин. Марат Әхмәтов татар телен үстерүдә мондый проектларның әһәмияте зурлыгын билгеләп узды. Эльвира Жамалетдинова, Тахир Хасанов, Яңалыклар.